барсын, өзінің сүйген ярына. Егіті алсын, қызы барсын, өзінің сүйген ярына. Қышын жерге қар яумаса, шарығып бәйлемес едім. Яшірек әйел яламаса, үзіліп жырламас едім. Яшірек әйел яламаса, үзіліп жырламас едім. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Без сезне үзебезгә кунакка аулагыга чакырабыз. Кызлар аулагыга җыелган икән, димәк, әлеге ки җырсыз, биюсез булмаячак. Кызлар җыелган урында егетләр дә килми калмас. Әнә алар үзләре дә. Uzabızda talyanlarımı sızdırıp, yıkın kilse yıklaşanı uyatırıp sızgırıp. Ay dubur dubbaya, vay dubur dubbaya, Senger yolağınla beylep paya vardı simbaya. Ay dubur dubbaya, vay dubur dubbaya, Senger yolağınla beylep paya vardı simbaya. Büyük iken yurtığızda yaktı yana uttığız. Turağızdan bir şeylendim katı iken yıkığız. Ahidu burdu baya, avahidu burdu baya, Talyanski garmonuyla purram eğlendik baya. Ahidu burdu baya, avahidu burdu baya, Talyanski garmonuyla purram eğlendik baya. Ahidu burdu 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 burdu. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, сәлам кызлар, йолдызлар. Аулагыга кертегез әле безне. О, кемне күрәм мин, Зөлфәт Зиннуров үзе. Гәрчә мин гаҗәпләнмим дә. Җыр бию булган урында Зөлфәт иң беренче сафларда. Соң ничек итеп инде мин сезгә кәефсезләнеп утырырга ирек бирим ди. Әйе, шулайдыр инде. Чөнки безнең бүген күптән көтелгән проект Татарстан Яңа гасыр телеканалында өр-яңа тапшыру, аның исеме Аулагый. Кызганыч, татар халкыбызның, татар милләтебезнең йөзе кашы булган әлеге йолабыз тарихта гына калып барасымы? Без моңа берничектә юл куярга тиеш түгел, шулай бит, Роза? Әлбәттә, Зөлфәт һәм инде әби бабаларыбыздан калган гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны, традицияларыбызны без дәвам итәчәкбез. Шул нисбәттән тапшыруыбызны башлап җибәрәбез дә. Җырлы, уенлы, көлкеле тамашага рәхим итегез. Аулагыга киләме? Аулагы икән, кунакларны көттә тор. Бүгенге тапшыруыбызда алар саны бик күп булачак. Әле генә Сырнай фольклор ансамбле чыгыш ясады. Әле бүген безнең тапшыруыбызның төп геройлары да бар. Алар татар эстрадасының якты йолдызлары, абыйлы сеңелле Булат һәм Дилә Нигъматуллина. Сәлам. Аллага шөкер, рәхим итегез безнең Аулагыйга. Аулагый дигәннән, менә сезгә әби бабаларыгыз сөйләгәнде бар иде, каян ишеткәнегез бар, китаплардан укыганыгыз бармы? Гомумән Аулагый дигән әйбер сезгә танышмы? Безнең гомумән Аулагый. Ничек инде ул? Иде, әйе. Юк, шуннан да иде. Балачактан бери ишеткән бар иде. Әлбәттә, бик таныш әйбер, сез кирәкле кешене чакыргансыз. Без чөнки без мәктәптә укганда һәр вакытта да төрле менә концертларда Аулагыйлар уйныйдырык. Аннары күрсәтәдерик, козмеләре, шуның өчен минем өчен шәхсән ул бик таныш. Менә Аулагый уйныйдырык, нәрсә уйныйдырык? Төрле уеннар инде ул. Менә элекке безнең әби бабайлардан килгән йолаларны, менә уеннарны шулай күрсәтәдерик инде сәхнәдә. Без дә сезнең өчен бүген бик күп сынаулар әзерләп куйдык. Сез аларга әзерме? Юк, нинди сынауларга ул теге сынау алдан белсәң аны кызык түгел бит инде. Шуңа күрә мин белмим. Шуңа без аны сезгә әйтәбез. Безнең өчен сюрприз буладыр инде бу. Ярар, сез дә сынатмаячаксыз дип уйлыйбыз. Шуңа күрә Уңышлатырбыз һәм сөйләшүләрне шунда туктатып, мин аларны уен мәйданчыгына алып китәм. Әйдәгез, Нигъматуллиннар, рәхим итегез безнең уен мәйданчыгына. Тапшыруыбызның тагын бер мөхтәрәм кунагы, ул да булса Татарстан Республикасы традицион мәдәниятне үстерү үзәге директоры Фәнзилә Җәүһәрова, каршы алыгыз, дуслар. Исәнмесез, Фәнзилә ханым. Фәнзилә ханым, безнең тапшыруыбызга фатиха бирсәгез бик әйбәт булыр иде. Хәерле сәгатьләрдә дик. Тамашачы рәхәтләнеп карасын, ул гына да түгел, безнең белән бергә уйнарга теләсен. Амин, шулай булсын, һәм инде без сезнең белән түргә узабыз һәм тапшыруыбызны башлап җибәрербез.
Davam etiniz. Allah'ına kiliyemen. Аулак өйдә тик кенә утырып тормаганнар, җыр җырлап биеп күңел ачканнар яшьләре. Без дә хәзер сезгә беренче уеныбызны тәкъдим итәбез. Зөлфәт, сүз сиңа. Дөрес әйтәсең, Роза, чыннан да аулак өйдә бер-берсенең күзләренә карап аптырашып утырмаганнар, әнә сәлә булса эшләгәннәр. Ә мин сезгә инде менә үзебезнең кунаклар белән бер уен уйнамаларга киңәш итәм, тәкъдим итәм. Ләкин моның өчен мин әле менә сезнең абылай сеңеле булуга карамаса, мин бүген сезне бераз гына аерам. Аерам, курыкмагыз, еракка түгел, әллә кая китмисез. Әйдәгез, менә синең белән Булатны алыштырыйк әле. Булат, әйдә, син менә монда барып утыр. Икегез бер урында утырмагыз әле. Бераз гына ераккарак утырыгыз. Кул яулык дигән уен булган. Сез аларны ишеткәнегез бармы? Ул уен турында берәрегез? Ишеткән бар. Ишеткән бар, әй. Димәк, кул яулыкны җибәрәбез без хәзер көй уйнаячак, әйбет. Шул көй барганда сез кул яулыкны берегезгә бирәсез. Тиз-тиз бирә кирәк. Көй туктаганнан соң кемдә яулык кала, шуңа димәк барыбыз да инде җәза уйлап табып бирергә тиеш булабыз. Килештекме? Алайса, әйдә, киттек. Қолына береге керек еді, қолына ләкмәді, сен дағы тұтып қынаттың. Шоңа көрі сеңа жаза, һәм біз барыбыз да бірге ойларға керек жазаны. Әйдәгіз, кім дейді жаза тәмін? Әйдәгіз, әтәш болып қышқырсын. Әтәш болып қышқырсын. Барысы да риза мұ шоңа? Неше тапқыр қышқырға дейір? Үш тапқыр. Һәм менің бірген астыра, ол нендей таңға тәші Қышқырсың ба, ruscha қышқырсың ба? Башқұртша мұ, татарша мұ қышқырға дейір? Ауылша. Ну, татарша қышқырса кикрикук деп қышқырады. Иә. Кикрикук! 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 Әйбәт шықты ма? Әйбәт. Алайса киттік алға таба, күй яңғырай. Әйді, анда бет тез-тезіне бере керек. Чал, тез-тезіне. Һәм қолдан қолға бере. Тоқта! Булат Нигматуллин да қалды. Мына қазір енді Булатқа нендерек болса жаза ойлап табарға керек. Әйдәгіз, ненде жаза? Шығыр сөйлесін мұсың, бірәлі шындай. Мәзәк ейсә шиғыр. Булат, мына сеңа сайларға... Сойлап ал өзі. Сайлап ал. Шиғыр сөйлейм, 4 юллық. 4 юллық шиғыр. Сөйлерлік шиғыр ма? Әлбәттә сөйлерлік. Білгенін енді, бірінші класста үйреттілер. Әмине йылый үкіріп, тубым суға түшті deyip, şu Әмине йылама, tub batmıyıl yılgada. Bravo! Әфәрин! Әфәрин, Булат Нигматуллин! Ол біздің тапшыруда жырлап қына түгіл, әлі шиғыр да сөйлей білгенін көрсетті. Рахмат! Кеттік алға да давам етеміз ойынны. Қызығызны қимағыз, егіт білін, ойнамаса шыбық білін қинағыз. Наза білері білін, бәқітлілер үйлерінде сүйген ярлары білін. Тоқта! Ха, біздің айгілді қалды қол яулық. Қазір енді бізге айгілген ендері болса жаза ойлап табырға керек. Әйдәгіз, енді жаза береміз. Ярыймы, мен берем, Зөлфәт, мен жаза берем Айгүл. Әйдә, Роза қызды бізді. Айгүл, тизәйткіш әйтсін әлі. Тизәйткіш. Әйе. Шынан да шулай, аулақ үйде тизәйткішлер болған. Тизәйткіш, һәм сіз келіштіңіз ме? Келішәсіз ме? Тизәйткіш. Айгүл, сеңа микрофон, әйдәлі. Бәлки бейтерсіз? Yok. Бәлки... Дейсін де тизәйткішті әйтсін. Міне. Әйді, Айгүл. Миш başında bişmeşi, bişmeşinin biş başı. Миш başında bişmeşinin içilmesi miş başı. Молодец! Афарин! Әфәрин. Роза, сенің тіләңіні өтәділер ме? Сен қанағат? Әйе, мен қанағат. Тылысынша қанағат, Зөлфәт. Рахмат. Кеттік алға таба. Елмайығыз, қорықмайығыз, біттін өзгілер келері қалғаны. Тоқта! Дейлә
судан құры шығармын деп ойлаған едім ойында, әмі ләкин болмады. Болмады. Диләгә хәзер инде жаза табырга кирәк. Әйдәгез, нинди жаза? Әйдәгез былай эшлибез. Ул менә хәрәкәтләр белән, куллар белән, мимика белән берәр җәнлекне яисә берәр хайванны күрсәтсен. Әйдәгез шулай. Һәм без аны танып белергә тиеш, нәме Кызык булыр иде. Һәм без таныганнан соң да барбыр ул җәнлекнең исемен әйтергә тиеш түгел, яме? Иң гади хайван. Куян түгелдер бу. Күндерәгә ашаган иде. Бу гади куян түгел, бу авырлы куян. Күпме ауга йөреп тә җәмәгать мондый матур куянны күргәнем юк әле минем. Без уенны дәвам итәбез һәм алга таба киттек дилә әйдә кулъяулыкны. Тукта. Уен кораллары остасы ул безнең Илмир. Алайса Илмирны нинди уен коралында уйнатабыз соң? Әйдәгез. Куян гел кыстырып йөри күрәсезме? Барысында да уйный белә. Минем икенче тәкъдимем бар. Менә шундый үзем белән мин гел йөртәм, гап-гади бер салам кисәгә. Ләкин ул бик гади генә түгел. Хәзер тыңлап карыйк әле шуны. Ризамысыз? Риза. Сен бу салам кисәген нәрсәгә дип йөртәсең? Теге шундый әйтем бар бит. Берәр уңышсызлыкка очрасаң, соңгы саламга ябышып калырга дип. Шуның өчен йөртәсең. Мин музыка уен коралларын гомумән үзем белән йөртергә тырышам. Шул исәптән салам кисәгендә. Кесәләрне актарсаң да күбрәк тә әле. Рәхим әйт әйдә. Афәрин. Илмир, рәхмәт сиңа. Өйдә генә бу әйберне ишетү җитмәгән иде. Монда телевидение студияда килеп тә шушы җылаган тавышны ишеттерәсең. Рәхмәт. Шуның белән безнең кулъяулык уены тамам. Ә хәзер сез инде урамга чыгып салам кисәкләре әпкер аласы игезгә. Реклама. Аулагыйга килияме. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында аулагый тапшыру дәвам итә һәм хәзер без Фәнзилә ханым Җәүһәрова белән әңгәмә корабыз. Фәнзилә ханым, менә әйтегезче, аулагыйның төп максаты нәрсәдә булган? Аулагый ул яшьләрнең күңел ачу формасы. Менә без ничек бүген хәзерге яшьләр, 21нче гасыр яшьләре ничек күңелләрен ачарга теләсәләр, алар үзләренчә ачалар. Инде ул чорларда клублар юк. Шуңа күрә аулагый ул инде клуб урынына яшьләрнең бергә җыелып, бергә күңел ачу формасы. Ул әлбәттә озын кышларда булган, җәй көннәрендә инде кичке уеннарга булганга чыкканнар. Ләкин аулагый кемнең өендә булуына мөнәсәбәтле. Аулагыйга кемнәрнең килүенә бәйле. Анда инде уеннарда төрле, гәп тә башка, җыртыллык та башка, бию дә башка. Тагын бер гаҗәп кызыклы бер әйбер бар. Аулагый көнне яисә менә бу кызда аулагый. Әгәр дә кунак кызы яисә кунак егете килгән икән, алар инде башка статуста, аларга бөтенләй башка җәза биреп, аларны сынаганнар. Аларның осталыкларын бәяләгәннәр, ул гына да түгел, аларга катлаулы, үтәрлек булмас уеннарда биргәннәр. Шулар арасында, мәсәлән, матур, шибәр, яшь, уңган булган кызның тагы да уңган икәнлеген дәлилләр өчен аңа шәм белән биергә дә кушканнар. Шәмне сүндермичә, ул әйләнеп, ни дәрәҗәдә әллә нинди элементлар белән бии ала, шул ук вакытта һәрбер тамашачы бит инде авыл яшьләре, шуларның күңелләренә керала, шәп кыз дигән бәя алган. Инде егеткә тагын да катлаулыракны биргәннәр. Мәсәлән, әйтик, я ул урындыкта биргә тиеш булган, я ул скамьяда биргә тиеш булган, я ул шилек төбендә биргә тиеш булган. Биеп кенә түгел, һәр кызның күңелен җилкендереп, аларның һәрберсенә "Ах, мин нинди шәп егет, күрегез мине" дип әйтерлек эшләргә тиеш булган. Димәк, шәмнәр бар, эскәмия бар. Димәк, Зөлфәт, син ризамы безнең кунакларыбызны шулай уйнатырга? Ике куллап риза, менә Дилә риза микән үзе? Бетте баш. Көчле алкышлар белән Дилә Нигъмәтуллина каршыла. Булдырырбыз Алла берсе. Дилә сиңа менә шушындый шәмнәр һәм инде әйдәгез шушы шәмнәрне без яндырып җибәрик. Бисмилла. Әйдә Дилә, рәхим ит. Уңышлар Дилә.
2 шәмдә дөрләп яна җәмәгать. Үзе кебек, үзенең күзләре кебек дөрләп яна. Көчле алкышлар Дилә Нигъмәтуллина. Рәхмәт Дилә. Рәхим ит безнең ойын мәйданчыгына. Хәзер безнең Булат Нигъмәтуллинга чират, аңа җәза эскәмиягә басып бию. Көчле алкышлар белән әйдәгез аны сатык. Рәхим ит. Менә сиңа эскәмия. Сен скамьяга отырып қарағаның бар ма? Отырып қарағаным бар, ятқанда бар. Но бейген жоқ. Бейген жоқ. Айда мына қазір енді сеңа мына деген мүмкінлік. Оңышлар Әфәрин, Булат түшіне, Булат. Опа, Булат. Булат енді секреттер түсті. Мен сәңа айтасың мына келген еді, аулағының әлі ақырын мен айта бітірмеген еді. Мына шушы скамьяда бейгеннен соң қонақ егетті обязательно, еш шексіз, ең ақырдан сальто ясап жүрге теш болады. Зülfet, әйді көрсет өзің. Мен қонақ егетті төгіл. Рахмат, Булат Нигъмәтуллин. Рахмат. Біздің сынауларыны қонақларыбыз бик оңышлығына өтәділер менен қалса, рахмет сізге, қазір енді сөзіні Розаға берейік. Сынауларыбызны оңышлығына өтәгәннәрме юкмы? Хәзер біз Фәнзилә ападан сұрайбыз мұны енді. Шулай бит Фәнзилә апа, ничек менә? Әлбәттә, мин үзем үлем Динә шикелле шушындай шибәр, оста, шул ук вакытта шаян күңелле кунак кызы барлык авыл егетләрен күзләрен кызыктыргандыр. Ә инде Булат үзе батыр, үзе йөрәкле, әле ул биюче дә икән. Кызлар инде һәр берсе күңелләре белән мине бүген узатып кайтсын дигән хыял белән калганнардыр. Шулайдыр. Фәнзия ханым, менә элек-электән бит татар бию, ул бию булып кына калмаган бит, әйме? Шулай бигән кеше ул үз сәләтен күрсәткән, хис кичерешләрендә күрсәткән, шулай бит. Әлбәттә, биюгә килсәк, бию инде ул бик борынгы гомумән адәм баласының бию башлавы шиксез заманнарга, әллә кайларга барып тоташа. Бию белән әллә нинди ритуаллар башкарганнар. Кернәб ул бию көндәлек яшәештә төрле вазифалар башкара башлаган. Берсендә ул күңел ачу булса, әйтик менә бу аулагыйларда, туйларда кода-кодагый бер-берсен сынаган, ике якның нәсел-нәсәбенә безнең якта булган. Ә минеке тагында булганрак дип алар сынашканнар. Кияү егете кызны алырга килгәндә авылның барлык халкы килеп шушыларның ике парның өр-яңа барлыкка килгән бу гаиләнең матур тату булуына аларны шулай биюләрендә күреп сыкланганнар. Бию ул безнең аяк хәрәкәтебездә, бию ул безнең гәүдәбезнең борылышында. Шул кадәр нәфис итеп, аяк эшләре белән гүзәл итеп, җиңел, җитез итеп яшь татар кызы биегәндә, бөтен дөнья халыкларының да күңелләре җилкенә торгандыр. Безнең киләсе биремебез бик гади булачак. Безнең Дилә һәм Булат капма-каршы утырып, һәм инде әлбәттә инде Сорна ансамбле кызлары, егетләре аларга булышачак дип уйлыйм. Алар капма-каршы утырып, кеше исемнәре булган җыр-җырларга тиеш булалар. Кем күбрәк җырлаячак, шул җиңүче булып чыга инде. Чираттагы сынау сезгә, хөрмәтле кунаклар, сезгә булышачаклар безнең дусларыбыз, Сорнай ансамбле егетләре һәм кызлары. Сезгә җырларга кирәк татар кызлары исемнәре кергән җырларны. Татар кызларының исемнәре. Әйдәгез алайса беләсезме, эшлибез. Менә мин үземнең командага кызларны алам, ә Булат малайларны алсын. Сез каршы түгелме? Каршы түгел. Әйдә шулай итәбез. Кызларга каршы егетләр. Миңа калса дөрес була. Әйдәгез җегетләр, бу якка тезелеп утырабыз. Кызлар безнең бер якта. Илмир безнең Тальянда сезгә булышачак. Иң беренче кайсы як башлый? Кызлармы, егетләрме? Кызлар күбрәк. Әлбәттә. Кызлар башлый. Kızım Habibe, sen basmasan ben basam. Bas kızım Habibe, sen basmasan ben basam. Senin baskan izlerine ben de giderim basam. Senin baskan izlerine ben de giderim basam. Афәрин. Егетләр, сезгә җавап бирергә кирәк. Исемен генә үзгәртәбез дә, бас кызым Миләүшә анда. Яисә бас кызым Өммегөлсем. Өммегөлсемне. Менә исән буласыз. Егетләр командасына. Шулай беләм. Әйдәгез егетләр. Bas eyle Өммегөлсем дигәннәре бөгелсен, басуында нишатлар күрсен. Афәрин. Кызлар. Әйдәгез. Мәдинә
gülkeyim, Dersiz sularga aktı bägirkeyim. Medine gülkeyim, Dersiz sularga aktı bägirkeyim. Bulat. Bir jır var. Qoyun bilen bas yeneşe, Singa bikte kilişe milevşe, Saban tuyu batırına, Avul sini yereşe. Saban tuyu batırına, Avul sini yereşe milevşe, Qoyun bilen bas yeneşe, Singa bikte kilişe milevşe, Saban tuyu batırına, Avul sini yereşe. Aferin. Haydi kız. Aferin. Aklı sitsa kulmeginin yakaların kim uygan Reyhan ismen kemener kuygan Sinre kürep kemet uygan Aferin. Zülfet, миңа калсам, нәкъ менә шушы урында безнең уеныбызны туктатырга кирәк, чөнки әлеге уенның очы-кырые булмас. Шулай бит? Шулай. Монда инде ничә сәгать бирсәң, шул сәгать буе җырлап утырган мөмкиннәр. Фәнзия ханым, безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Менә безнең кунакларыбызга Дилә белән Булатка нинди бәя бирер идегез? Миңа калса, тамашачылар аларга бәяне биргәннәрдер дип исәплим. Ни өчен дигәндә, алар шуның кадәр әллә кайчаннан бирле бу уеннарда уйнап рәхәтләнеп, күңел ачып яшәгәннәр, үскәннәр һәм хәзер дә бу җырларга килергә бер дә битараф түгел, рәхәтләнеп уйнадылар. Мин алай гына дип исәпләмим, безнең тамашачыларыбызның да шушы уеннарда уйныслары килгәндер. Менә без үзебездә монда бик дәртләнеп шушлар арасына керәсем килде. Ниндидер җырлар җырлыйсым килде. Шуңа күрә аларга бары тик рәхмәт. Һәм инде мин уйлыйм, менә шушы тапшырудан соң туган көннәрендә җыелган безнең шәһәр яшьләребездә, авыл яшьләребездә аптырап компьютерда уен изләгәнче бер-берләре белән шушылай уйнасалар да рәхәт икән. Мин инде Дине дә, Булат та бүген күңелләрен күтәргәннәрдер дип исәплим. Ул гына да түгел, алар безнең дә күңелне күтәрделәр. Рәхмәт. Фәнзия ханым, рәхмәт сезгә, бик зур. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүген бездә кунакта Татарстан Республикасы традицион мәдәниятне үстерү үзәге директоры Фәнзилә Җәүһәрова булды. Безнең тапшыруыбыз ахырына якынлаша, һәм инде тапшыруыбыз ахырында безнең кунакларыбызга бүләкләр дә бар. Һәм алар безнең кулда. Булат белән Дилә Нигъмәтуллиннарны без сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез. Кунакларыбыз. Сезгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе исеменнән менә шундый кичкенә генә бүләкләр зур итеп кабул итеп алыгыз. Зөфәт кичкенә түгел. Дөресен әйткәндә, зур бүләкләр бу. Монда бу кул белән эшләнгән җәймә һәм башкалар менә монда исемлеге бар. Аларның барысын да укып бетерерлек түгел. Менә дигән бүләк. Рәхим итегез. Рәхмәт. Шим күңелдән. Менә дигән бүләк. Әйе, әлбәттә. Без инде сезгә җавап итеп, җыр башкарабыз. Булат шулаймы? Әйе.
Шәп. Рахмат, бүләгіз жоқ енді, значит. Рахмат. Бізден бөлек жыр. Allah'ına kiyenim Bu dünyada uzun tırmış yolun Jingil tügel yalnız ötüler Bir yalğızlığınır ürlerine Jingil tügel menip jitüler Birge bulayık bir uy berhisi bele Yalqınlanıp dipsen bu yürek İki şişme birge Kuşluğu baksa Jermanlar yağrı kışkırek Birge bulayık bir uy berhisi bele Yalqınlanıp dipsen bu yürek İki şişme birge Kuşluğu baksa Jermanlar yağrı kışkırek Birge şokta tutaş beyremi göbek Uzayken uzay yıllarda Ben şırkıbık sizir midevde Sikertelim ısıl yollarda Birge bulayık bir uy berhisi bele Yalqınlanıp dipsen bu yürek İki şişme birge Kuşluğu baksa Jermanlar yağrı kışkırek Birge bulayık bir uy berhisi bele Yalqınlanıp dipsen bu yürek İki şişme birge Kuşluğu baksa Jermanlar yağrı kışkırek Allah'ına kiyenim Muhterem тамашачыларыбыз, безнең үткәннәребез, тарихыбыз белән якыннанрак танышасыгыз килә икән, безнең тапшыруыбызны һәр даим карап барыгыз. Һәм безгә 32 кеше генә түгел, меңләгән кеше сыя. Аулагыйга рәхим итегез. Сау булыгыз. Уңышлар.